3 томлы татар халык мәкалләре, 2 томлы татар теленең фразеологик сүзлеге, татар халык табышмаклары, балалар фольклоры китаплары, галим үзе халыктан җыеп алып туплаган Идегәй дастаны, саны китсәң, тулы бер гыйльми институтның күп еллык хезмәтенә торырлык. Ә бит әле булар Нәкый Сәмбәтнең кайбер эшләре генә. Нәкый ага ул татар мәдәнияте, татар әдәбияты һәм сәнгате тормышында үзе бер бик зур фигура. Ул аны безнең сәнгатьтәге Микеланджелолар шикелле, энциклопедист галимнәр шикелле теге Франциянең башканы. Шундый зур кешеләр белән тиңдәп булыр иде. Ул татарда 100 елга бер туа торган гына кеше. Нәкый Сәмбәт, чын исеме Әхмәт Нәкый Закиров, 1900 елның 10 гыйнварында Башкортстанның Малаяз авылында мулла гаиләсендә туа. Башлангыч белемне авылларында әтисе ачкан мәдрәсәдә ала. Аннан укуын Уфада Хәсәния һәм Казанда Мөхәммәдия мәдрәсәсендә дәвам итә. Инде 10 яшеннән шигырьләр яза башлаган. Әлбәттә, малай сабакташларыннан аерылып тора. Аны иптәшләре шигырь чыгаручы дип йөртә. Тукай шәкерте һәм ул Тукайны бүтән гомере буе яклап, бер төрле сүзләргә бирмичә, Галимҗан Ибраһимовлар белән бәхәсләшеп, Тукайның бөеклеген исбат итеп яшәгән кеше. Шуннан соң ул Шәйхзадә Бабич белән нәсәбәте. Шәйхзадә Бабич аны шәкерт чагында шигырьләрен укып, аңа зур бәя бирә. Һәм аның киләчәген биектә, югарыда парлак урында дип файдалана. Мин дә кермәкче булам шул иҗат дөньясына. Гамеры, байрыннарын гизгән шигырь дөньясына. Аның шигырьләре җырлап тора. Аларда татар моңы, сагышы, милләт тарихы дисәк тә ялгыш булмас. Нәкый Сәмбәтнең Уракчы кыз, Бормалы су, Син сазыңны уйнадың шигырьләренә язылган җырлар халыкныкы сыман кабул ителә. Нәкый Сәмбәт 1917 елдан башлап 1939 елга кадәр Башкортстан һәм Татарстанның төрле мәктәпләрендә һәм техникумнарында да укыта. Ул Уфа халык мәгариф институтында белем ала, Харьков, Мәскәү университетларына керә. Анархист булып йөрү, Толстовец чөнки әйтә, фольклор белән генә кешенең аңын тәрбияләп була, кан түгеп түгел гражданнар сугышында. Чыгып китә Харьковка, ләкин Харьковта бер ел гына укый, украин телендә укый алмыйм дип чыгып китә Мәскәүгә. Коммунизм булмагач инде аларны Токташ белән алмыйлар, кайтып китә яңадан Уфага. Һәм Уфада инде фольклор экспедицияләренең әгъзасы булып, фольклор җыя башлый. Фольклор белән Нәкый Сәмбәт 12 яшеннән үк кызыксына башлаган. Һәр ишеткән табышмакны, мәкальне шул чакта ук дәфтәренә теркәп барган. Һәр бер баланың да инде әллү-бәллү бишек тирбәтмәләре аша тәпи йөри башлагач та теле ачылуыннан башлап җырга, көйгә, ритмга омтылуы табигый. Мин дә күрәсең, бала чактан тәпи йөри башлагач та, шунсында әйтим, мин тәпи йөрергә бик соң башлаган. 5 яшьтә генә. Ярый, шулай да булсын. Күрәсең, мин дә һәр уен, һәр хәрәкәтемдә җырга, көйгә, ритмга омтылган. Шуңа күрә инде халык җыр, көй, фольклорын өйрәнүгә, шуның белән тәм табуга, шуның өчен дә җырлауга, башкаруга, көйләүгә, биюгә шуңа омтылган. Ашашка, урны башка күктәге фәрештәләрне ашамыйча Танылган Хуҗа Насретдин спектакле төрле театрларда бүген дә еш куела. Халык авыз иҗатын драматургиядә куллануның яхшы үрнәге ул. Нәкый Сәмбәт 30дан артык пьеса, драма, трагедия һәм комедияләр авторы. Фольклор мотивларына нигезләнеп Идегәй, Хуҗа Насретдин, Түләк, Җирән шишән һәм Кара чәч сылу, Кырлай егете пьесалары, Түләк белән Сусылу операсы либреттоларын яза. Мин үзем 10 яшьтә яза башлаган кеше. 11 яшьтә минем бер пьесам булды. Аннан соң Казанга килгәч, мин инде моны артындагы хөрмәтле кеше Атла Кариевның театрын килеп карый башлагач инде бөтенләй инде миңа шушы әйбер белән җенләнеп кызыгып киткән кеше. Нәкый абиның әсәрләрен сәхнәгә кую артистлар өчен бер әйтик сынау. Ни өчен? Чөнки аның әсәрләрен уйнар өчен татар теленең мәгънәсен һәм сөйләү алымын аңларга кирәк. Аның менә шул әдәби даһилеге да шуннан гыйбарәт, чөнки ул заманча бүгенге көндә бик актуаль. Портфелик яуналсаң да бүгенге көндә ул дөрестән дә Гогольның ревизорыннан ким түгел. Үзенең әсәрләрендә менә шул халык авыз иҗаты белән төреп, аны шуның белән бәйле рәвештә язып, мәгънәләр салып, шуңа халыкны яхшы беләдер, халык тормышын яхшы беләдер, халыкчан иде ул. Шуңа күрә бүгенге көндә әйтәм өчен безнең әле аның хәзинәләрен әле ачып бетереп
өйрәнгән дәрәҗәдә түгел әле. Аның Мырау Батыр телевизион фильмын карап күпме буын бала үсте. Куян маҗаралары, Мыраужан агай хәйләсе, Берәзә песи Мыраужан Батыр маҗаралары кебек әсәрләр сабыйларга халкыбызның тел байлыгын ачып сала. Нәкый Сәмбәтнең иптәше минең апай. Мен 9 яшьтә торып калган кеше ятим бала булып, Нәкый Сәмбәт миңа бу әткәйбә, әнкәйбә. Потому что он много полезных советов мне давал и направлял на правильном пути. Аның Прозат Исәнбәт, Орлат исемле улы булган. Аннан соң Йылдыз Нәкиевне менә иш бала. Прозат Исәнбәтне беләсез бит инде, ул театрда эшләгән режиссерыбыз. Нәкый Исәнбәтнең копияләре бар. Тормышта да шундай булганнар. Үзләренең балаларын үзе шикелле итеп тәрбияләп үстергән. В молодости он йогой занимался. Он стоял на голове до 85 лет. И потом ему врачи, когда ему операцию на глаза сделали, у него была операция, ему запретили. Бәллүр ханым Нәкый Сәмбәтнең икенче хатыны Нәҗибәнең кызы. Он очень интеллигентный. Он очень любил молодежь. Всегда спрашивал меня, как вы, чем вы занимаетесь. Вот когда я приходила, работал он с утра и до вечера. Он интересовался всем. Нәкый Сәмбәт тәрҗемә хезмәтендә дә күп эшли. Пушкин, Грибоедов, Шекспир әсәрләрен татар укучысына ана телендә җиткерә. Менә язучылар арасында иң якын дуслары Әмирхан Яныкиев аның. Фикердәше, дусты, еш кына Хәсән Сәрьяннарның йендә очрашкалы иде ул елларда. Безнең Утырышта дик бәйтегендә тарих турында да сөйләшү булды, әдәбият турында да сөйләшү булды, халыкның киләчәге, татарның халкының киләчәге турында да сөйләшү булды. Нәкый Сәмбәткә үз вакытында күп михнәтләр күрергә туры килә. Аны 1920 еллар ахыры, 30 еллар башында уйлап чыгарылган җидегәнчеләр оешмасын булдыруда нахакка гаеплиләр. Аннан аклана, тик барыбер хезмәтеннән шикләштерелә. Гаиләсен туендыру өчен Казанда Спартак фабрикасында эшли. 41 елда бит инде Мәскәүдә булырга тиеш була татар әдәбияты сәнгате көннәре. Шунда куерга безнең теге Тинчуриннар, Фәthi Урнышлар, зур теге ниләребез, драматургларыбыз Мәскәүгә алып барып күрсәтә торган спектакльләр бөтенесе дә тегеләр авторлары төрмәләргә утыртылып беткәчтән әйберләр куелмый. Һәм Мәскәүгә алып барырга әйбер юк. Менә мәҗбүр булалар Исәнбәткә мөрәҗәгать итәргә. Әйдә син яз. Исәнбәтнең Хуҗа Насыр динен алып барырга. Шушы Идегәйне алып барырга. Идегәйне драма итеп язырга теге мәҗбүр сорарга мәҗбүр булалар. Идегәй дастаны җыелма текстын кем җыйган дип бу сорауларга инде бик зур тавышлар булды. 90 елларда Идегәй дастанын Кулгали ортыннан бастырга җыенганда. Әлбәттә, аның җыелмасы өстендә ике шәхес эшләде. Дип билгеле инде ул безнең Нәкый Сәмбәт берсе булса, икенчесе Нигъмәт Хәким. Һәм бер әйберне генә бу бәхәсләрдә аңна бетермиләр безнең укучылар. Икесе дә алар бер вариант белән эшләгәннәр. Ул Сиддик бабай варианты. Шуның өчен икесенең дә җыелмасында кабатлана торган урыннар бар. Бер үк бабайдан Себердә язылган текст. Ләкин Исәнбәт 28 источник белән кулланып язган. Һәм әле андары 6 источник кушкан инде Идегәйнең татар вариантының икенче вариантын төзегәндә. Идегәй дастаны күп кенә төрки халыкларда бар. Шактый чыганаклар кулланып, нәкъ менә ул җыйганын, аны шигъри вариантка китерүен Нәкый Сәнбәткә бик күп исбатларга туры килә. Тик ул нык ихтыяр көче булган шәхес әсәреннән бер кайчан да баш тартмый. Автобиографик материаллар чыгардым. Йылдыз апаның судта чыгышын чыгардым. Кешегә менә бөтен Исәнбәт белән менә шундай сары тарихлар татарда яшәгән. Бөтенесен бастырып чыгардым мин Исәнбәт күзлегеннән. Үзенә 70 еллыгына әзерләгән булган ул китабын. Ләкин аны бастыртпаганнар. Ассаламу алейкум. Нәкый Сәнбәтне эзәрлекләүләр моның белән генә бетми әле. Татар халкын яклаганга милләтче дип гаеп тә тагалар. Дәүләткә каршы көрәшә диләр. Миркәй белән Айсылу әсәрендә мөселман кардәшләр дип язган бер җөмләсе өчен пан-исламизмда гаеплиләр. Бу җөмләне инде бастырылган китабыннан кисеп алалар. Үзе вафатыннан соң да Нәкый Сәнбәт исеме янында бәхәсләр чыгып тора. 19 елда Казан утлары журналында бер әшәке роман басылып чыкты Нәкый Сәнбәт турында. Шул романнан соң мин мәйтәм Нәкый аганы булай иттереп хурларга мысыл итәргә ярамый. Ул
ең биек татарларыбызның біздің милләт үшін зор хезмәтләр куйган шәхсебез һәм аның турында аңа лайыклы әсәр иҗат итәргә кирәк. Нәкый Сәмбәтнең беренче хатыны Гөлсем көндәлек алып барган булган. Рафис Кырбан шуның буенча роман яза. Тиздән Тинчурин театрында Идегәй дастаны куелачак. Көнләшүчеләр Нәкый Сәмбәтне күпме генә каралтырга тырышсалар да, аның әдәбиятта тоткан урыны бәхәссез. Татар халкының ислам дине һәм мәгърифәт саклап калган иде. Аннан соң шактыйлар зурнасын Илһам Шакиров аңа ислам динен татар халкының ислам дине мәгърифәт һәм татар моңын саклап калды дип истәде. Мин инде менә бүген тагын үземдә истәлидем. Татар халкының ислам дине мәгърифәт, татар моңы һәм татар шәхесләре саклап калды дип. Нәкый Сәмбәт фәндә дә, әдәбиятта, сәнгатьтә дә Исәнбәт мәктәбен булдырган шәхес. Шунысы мөһим, ул халкыбызга хезмәт итте һәм зур мирас калдырып китте. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан.